бар Мәскәүдә. Шуның 20 еллык уңайы белән без чакырдык журналистларны. Күп кешеләр бездә Мәскәүдә кунакта булдылар. Шуларның берсе менә профессор Хатип Минибулов, таныштырып китик сезне. Хатип абый. Аннары билгеле Сомск мәктәбе директоры Павел Шмаков. Бездә аннары кунакта булды Рәшит Минхай, журналист. Рәшит Ахметов булган, Эльмира апа безнең турында яза. Аннары бездә кунакта булды яраткан артистыбыз Камалның Халима апа Искандерова. Еллык Мәскәү татар штабының 20 еллык уңайы белән бу безнең 20 еллык кына түгел, без Татарстанның ТАССРның 100 еллыгы уңайы белән дә безнең чарабыз багышланган. Штабның менә безнең инде ике шундый направление бар. Башта мин Мәскәүгә килгәч уже әйтләр. Ул ДЛ-16 Табельский, значит, чтобы была ясность здесь, ясность. Безнең Федерат Ахмедьянович национальный вопрос, ул шөгыльләнмәде, да. Оның главная задача была это продвижение казанских кадров. Монда 20 ел эшләгәч, ул инде бик болезненно относился к кадрам, считал, что в Татарстане особые кадры, необычные кадры, такие самоотдачи кадры, шумар инде ул на продвижение кадров, вот создание вот этих клубов инде, тоныштыру, бергәләштерү кадрларны Казаннан. Главное шуның эше шул инде без шуны дәвам итәбез. Менә мин инде считаю себя, без эшләдек бергә, значит, Азат Шаймулов Зиединов белән менә монда соратниклары, значит, и как-то менә яшь чакта мин аның белән бик күп аралаштым. Шул миңа инде кертеп калды менә шул идеология, что менә нинди татар булырга тиеш, татар не то что сравнение, менә бик тырыш булырга тиеш, во всех отношениях, физическом, умственном, укырга тиеш, культурный булырга тиеш. Шундай иттереп аларны үстерергә кирәк, син татар, син должен больше добиться дип инде. Шуңар инде менә шул икенче идеология, национальный вопрос, безнең второе направление штаба, инде менә, которое без ввели, штаб мы организовали при ДЛ-16, это инде вот второе направление у нас такое, значит. Вот суть нашей идеологии в том, что вот мы призываем инде менә кич буе мин йөзәк тапкыр менә инде менә әйтәмен менә сез татарлар, сезнең тарих шундый, сезнең дәүләт булды шундый, сез нәрсә ул милләт, нәрсә ул татар, ничек ул нәрсә, тарих турында без сөйләйбез, матурлык тел турында сөйләйбез, значит, җырлар җырлыйбыз обязательно. Безнең бик яхшы көйчеләр бар. Менә шундый через культуру, через идеологию без пытаемся инде татарлыкны ишкә, башка, йөрәккә, канга сеңдереп инде яхшы иттереп сөйләп инде менә шундый безнең эш алып барабыз менә. Привлекательность татар теле турында. Менә шул кич буе без һәр кичне инде яшьләрне җыеп, менә безнең былтыр булды 100 мероприятие, да. Где-то һәр мероприятие 120-130 кеше. Менә шуларга шундый, ул бит тоже в разных формах мы хотим это привнести именно татар теле турында. Шуңар безнең идеология ул бик кирәкле булып чыкты. Когда был на татарский кризис или Казанда, да, как-то получилось, мы к этому готовы морально, шул безнең идеология, но без них продолжили. Менә мине бу идеология күп кешегә кызык булды ул. Менә мине былтыр чакырдылар, например, татарлар Магнитогорскига мин бардым. Минем былтыр булды встреча Челябинске, да, булды встреча набережной Челнах, вот стратегии, без в составе, значит, конгресса. И поэтому менә күп язалар, нитәләр, и менә бу статья менә бу безволнайда бик резонанс чыккач инде, без шуннан да инде все-таки безнең штаб турында кызыксына күп кеше. И без решили провести менә бу кичне, чтобы сезнең белән танышырга. Бу икенче кич без хотим тагын сезнең белән тагын бер очрашырга, бер айдан, 2 айдан. Безнең чыкты на день рождения Табиева жаңа китап. Менә язалар бит китапны воспоминания, да? А бу безнең китап булды просто мнение друзей при жизни. Менә бүтән дусларын алдык та без нәрсә Табиев турында ничек таныштыгыз, нәрсә аның турында сөйләйсез. Шундый менә ул китап в новом формате чыкты. Менә икенчеле барыбызны да чакырабыз. Шунда шул китап белән танышырга инде. Былтыр безнең заработала шундый организация масштаб. Менә мин барыгызга рекомендую посмотреть безнең каналы, сайты. Наш масштаб турында бик яхшы анда язылган. Значит, у нас безнең татарская мафия бар инде, вот тоже хорошая организация. Безнең менә киләс ул менә ничек татарча өйрәнергә. Менә агалар, утралар, они сделали словарь, да? Значит, менә ничек они перевели. Менә кызык бит ул мафия.
Bu indi yaşlar түгел, здесь немного 35 лет, наверное, 40 шундайлар иде безнең, да? Вот. Вот. Онда җыелалар шул мафия уйнап, мафия аркылы алар үзара татарча сөйләшәләр иде. Потом, значит, безнең по профессии инде менә какие-то безнең при штабе созданы коммерческие структуры. Вот, потому что, значит, без этого коммерсантларны настраиваем на то, Файза Байрамова тоже бик яхшы сөйләде иншаллада, без должны настраивать молодежь на электричек булган. Все равно частный бизнес, все равно частные школы, частные больницы, все равно спонсоры. Без яшьләрне настраиваем инде. Вот син, без аларга әйтәбез, син президент булырга тиеш, син, значит, олигарх булырга тиеш дип, менә шундый без политика алып барабыз. Да? Но син олигарх булгач, теге предприниматель крупный булгач, син милләтне онытма, син милләткә булышаннансың. Хәзер инде 20-нче йөз башларында Татарда, Мәскәүдә бик күп санлы татарлар бар. Һәм менә ул татарлар, алар үзләренең барлыгын белдерә. Аның 20-нче ел мәдрәсәләре, 20-нче йөз башында аның үзенең мәктәпләре, театрлары була. Һәм менә алар үзләренең сүзләрен ишеттерәләр. Һәм анда менә шушы татар теле, татар мәдәнияте шактый үсеш ала, театрлар була. Кызганыч менә соңгы елларны ул теге Советның соңгы елларында алар ничектер юккарак чыкты. Һәм менә мин үзем менә Мәскәүдә соңгы вакытта шушындай соңгы 20 елда 90-нчы еллардан күтәрелеш бу инде яңа урында түгел, билгеле бер дәрәҗәдә элеккеге традицияларны күзәтә. Баяз Исхакыйның 140 еллыгы уңайы белән инде менә Кызыл Гөлнар белән Мәскәүгә чакырдылар. Мин башта алай шаммадым, ишеткәнем бар иде, без яшәгән кеше, һәр әйбергә шундый шикләнеп, скептик карыйбыз, тәнкыйть карыйбыз. Һәм шушында менә инде Өннедә Муса Җәлил исемендәге мәктәптә очрашу булды. Мәктәптә анда Роза ханым Хәбибуллина, җырчы шушыннан, һәм инде бик зур мәктәп ул директор, 1156 мәрхүм Саша мәктәпнең исеме, һәм шушында бик матур теге зур залында анда шушы укытучылар җыелган иде, ата-аналар тирәдән җыелганнар, Гаяз Исхакый хакында мин сөйләдем. Һәм инде хәзер шунда русча да сөйләргә туры килде, һәм гаҗәпләнеп тордым, бик кызыксынып шундай тыңладылар. Һәм менә ул мәктәпнең үзендә инде аның бик күп кенә теге музейлар бар башкалар. Мәскәүдә үзенә күрә бер бу мәдәни, мәгърифәти үзәк. Һәм менә аннан шунда алып киттеләр кичкә шушы штабка. Анда да хәзер шушыннан мин танышларны күрдем. Элекеге анда Мериханов Назив, аннан соң Нәзифә ханым, башкалар. Һәм анда да менә шушы Гаяз Исхакыйга мөнәсәбәттә инде бик җитди сөйләп. Һәм анда нәрсәләр? Менә шушындый менә Рөстәм әфәнде анда бер фикер әйтте. Менә шушы соңгы вакытта телләргә һөҗүм аркасында Казан, Татарстан безнең теге конфузияланып калды. Чыннан да шундый хәлдә идек без. Һәм менә шушыны алар инде туеп, инде шушында инициатива белдереп, теге Татарстан белән генә монда Казанга гына шанып ятмыйча үзләре бөтен Рәсәй күләмендә бу эшкә киришкәннәр. Моның өчен аларга инде рәхмәттән башка, ихласы шунда рәхмәттән башка сүз юк. Әйтәләр бит, менә кадр решает все. Кадрлар барсында хәл итәли. Без аны тәнкыйть итәбез, ләкин бу шундый дәхияна сүзләр. Һәм менә шушындый юлда гавам, масса үзеннән үзе оешмый. Аны оештыра торган фидакарь затлар кирәк. Фидакарь затлар. Менә аларның берсе яныбызда. Кадрин белик без аның, аңа кыенлыгын ул башкасын үзе генә белә. Һәм менә безнең кичәбезне Казаннан киткән Илгә Долгов безнең журналистыбыз да башка ул искиткеч минарты хезмәт күрсәтә. Һәм башкалар да. Шуңа күрә менә аларга кыенлыкларын без белсәк тә, сезгә инде Ходай Тәгалә ярдәм бирсен. Без булдыра алган кадәр ярдәм итәргә тиеш. Кыскасы, менә мин мондый очрашуларны, мондый бик теге урынлы табам. Һәм шуңа күрә Рөстәм әфәнде сезгә, башкаларга инде бик зур рәхмәт. Россиянең баш каласында татарлар берләшеп, милләтебезне саклау бурычын үз алларына куеп яшиләр икән, бу иң зур эшләрнең берсе. Җир шары кояш тирәсендә әйләнүдән туктаганча кадәр яшәячәк анда бернинди шик шөбһә булмый мөмкин түгел. Амин. Чөнки татарның тамыры тирән, аны беркем дә берничек тә йолкып ала алмый. Йолкырга тырышкан кешеләрнең шактыйлары безнең күз алдыбызда юкка чыктылар, юк бүген, һәм алар булмаячак. Ләкин ул фикер белән генә яшәү, ул һич кенә дә берис булмас иде. Монда менә шушы максатка ирешү
шушы максатка ерішу үшін бик көп эшләр башкарырга кирәк. Аларның берничесе әлбәттә безнең телебезне саклап калу. Hücumlar bana bulacak, hele artacak. Lakin bizim maksatımız, mene şu yaşayışımızın artık gününe kadar Tatar dilinin büyük, hem en güzel dillerinin birisi olup yaşayın, tırmışka aşırı maksatımız olarak değil. Hem o sulay olarak. Ben deyişineyken çünkü bugünkü gününe, mene şu dilimizge, milletimizge hücumlar başlangandan sonra halk uyandı. Tataristan'da da tübül. Gümümen Tatar dünyası uyandı. Strateji tüzü meselesi varlıkka geldi. Mine o strateji torunda şunu ekesin ki ol Tataristan stratejisi gına tübül. Ol Tatar stratejisi, gümün Tatar stratejisi. Tatarını saklap kalı. Onun mengelikke ilgi stratejisi bulunaklı. Fikret Ekmezyanov bizim fakültetini bitirgen tarihçi. Emin zamanda benim anı zamanında değil, sosyal fakültesi dekanı. Biz anı kim ikenliğini her vakit bilip tırdık. İsker yaplarında, umay yaplarında bile hem öğretildik. Onlar varsa oldu. Lakin tabii elbette hiç şeksiz zor hem büyük şahıs. Anı unuturga yaramayı, anı zorlarga gerek. Siz şu şaşırızına devam ediyorsunuz. Сколько же человек погибло в Великой Отечественной войне? Цифра от 7 миллионов при Сталине, когда Сталин говорил, что погибло 8 миллионов немцев, значит в СССР должно погибнуть 7 миллионов. Меньше. Сейчас увеличилось до 47 миллионов. Но с 60-х годов существовали там официально есть. Сначала при Хрущеве 60-х годов, когда была оттепель, сколько погибло представителей различных народов в борьбе с фашизмом. И там были цифры, сколько погибло татар. Не так много, в общем-то. Там около 150 тысяч. Но с другой стороны создали книги памяти сейчас в каждом районе России. Раньше считалось, что призыв составлял 700 тысяч с территории Татарстана. И погибло 200 тысяч. Но элементарно, когда вы находитесь в татарских селах или в русских селах республики, там стоят памятники с числом погибших в каждой деревне. И там видно, что примерно процент погибших около 75 от призывников. На основании книг памяти, то есть когда поименно стали заносить, выяснилось, что 450 тысяч погибших, вроде бы. Я думаю, что эта цифра заниженная. От призыва 700 тысяч. И меня заинтересовал такой вопрос, а сколько же все-таки погибло реально татар в борьбе с фашизмом? Я не знаю, я пытался обращаться в Всемирный конгресс татар, но это, видимо, нужно какое-то общественное движение, какой-то локомотив, чтобы пробивать. Потому что из разговоров со своими родственниками, участниками, друзьями, многие говорили, что татары воевали очень хорошо, очень хорошие воины, очень много наград, но их обычно не награждали. То есть списки были политически откорректированы, человек совершал там подвиг, медаль не давали. Чисто по национальному вопросу. Поэтому я думаю, вот здесь некая такая справедливость, нуждается она в таком восстановлении. И нужно, видимо, создать свою книгу памяти татар, погибших в войне с фашизмом. Чтобы мы знали, как, что, почему еще. Вот вы знаете, что в 1943 году, например, в Средней Азии призыв прекратили. На Кавказе в 1942 году. А мы-то татары воевали все время в самых опасных направлениях, в самых тяжелых. Любой генерал, который участвовал в войне, он как говорит, мы брали, ставили татар в разведывательной части группы. Там, где требовался надежный солдат, там воевал татарин. Поэтому вот это вот геройское поведение народа, я думаю, оно еще до конца как бы не осмысленно и не оценено. Ну, а кроме, собственно говоря, нас, и некому этим заняться. Ну, такой небольшой призыв. Может быть, если штаб татар хотя бы число погибших татар в Москве как-то установит, или в каких-то там подмосковных
уже это было бы, так сказать, важное событие. Потому что, ну, люди совершили подвиги, отдали жизни, их надо помнить. Benim hizmede Mesko Tatarlar ştabında bulunan bu ilde nasip oldu. Bizden de Vali İshakov, Vali Burhan ştabından Vali'de bilen. Ve şunda Üstem Efendi istek olgan bizden tüge kuvvetler diplomatlar yıldız halinde. Şunu soruyor beni de. Siz İsrail'de bulup Allah'ın yaşayışın nişik devlet kurbanlarının kurup tanışıp etmezsiz iken Meşe Yahudiler bilen Tatarlarını bu yasakta koyup Yahudiler bitinde bir şey 2000 yıl devletsiz yaşayan falan 2000 yıl arasında devletlerin televizyon falan demek bizge Yahudi'den güvenliğe siz mesele koyup mesele bizge güvenliğe kendi koyuttınız bunun şu ilayınız bilen ortaklaşırsanız iyiydi. Допустим, сослагательное наклонение. Если бы мы все с вами родились в Японии, да, и вот из нас пытались бы сделать самураев, получилось бы, не получилось? Или же из нас мы родились бы викингами, например, да? А? Получилось бы или не получилось? А? Тёрки, да. Поэтому все-таки человек продукт воспитания, да? Если с детских лет ты должен, это надо, тренинг, мышление, вот это наша методика, вот. Поэтому, значит, вот Израиль, вот вы подумайте, этой же страны вообще не было. Ее не было. Были евреи, которые разбросаны по всему миру. Вот они, значит, разбросаны по всему миру, и всегда они жили в разных странах, проводили свои, их спасла тоже религия Тора, основа. И bütün beyramlarda, bütün yılganda, onlar gel etkenler iken, в конце. А вот следующий праздник, может быть, мы проведем в Израиле. Вот с этими словами они заканчивали все свои праздники. Да? И вот, наконец-то, значит, в 48 году, по-моему, Олар Жиилыштылар, значит, он, да, получается, 8 ярым населения, Шладың 2 ярым это приезжие именно, Элек Баргайным, он, да, еще 90-е годы, да, Қозаннан көкші, шында, татарлар, онда әзінде, оларға вечерний Казань барады емін, олар онда біргалап енді шул Қозаннан кеткен кішілер. Ну, теге барыбыр енді онда чужая страна енді татарларға ол, да. А мына шимбелер, что вот сіз айтасыз, то, что вот олар через религию, через өзінің рух гадатлары бойынша, принцип бойынша, значит, нашел все вместе быт иудейский. Там все, у нас есть хазабитинде татар-конгресса, татар стратегиясы шле үшін тәрбиелер жия. Сіз тәрбиелерін юлладыңыз ма? Мына шул түп тәрбиелеріңіз нәрселерден ғибарат татар стратегиясына. Ну, біз одни из первых, біз сразу же Йылдық Совет Ақсақалов, Епсалым, Сүләшілер, Нелер, это же целый пласт истории был, Мәскәүдә бик кирәкле ул театр. Менә хәзер у нас безнең штаб ЖГТ открыл у нас театральную студию, начинается. Я думаю, что в самое ближайшее время театр в Москве появится. У нас, значит, біз тоже последние жылларны проводим шундай акция «Первый намаз». Біз яшьләрне җыябыз да, кем намазда мусульманнар булмаган, без аларны җыеп беренче тапкыр намазга алып барабыз. Ничек алар аннан соң укырлармы, укымаслармы, анысы инде как-то монда, ну, без менә шундый эш алып барабыз инде менә зур менә без ел сайын 150-200 кеше шулай иттереп инде мы яшьләрне привлекаем на акцию на этот первый намаз инде. Вот. Ифтарларны мы, значит, отдельно аксакалларга ясайбыз инде. Вот, значит, оларны чакырып тоже. Вот. Ну, что касается нәрсә белән сез можете булышырга, менә килсәгез Мәскәүгә, менә безнең, например, сез мәктәптә булдыгыз. Менә рәхмәт 2 ел, значит, без бергә бардык, организовали мәктәптә встречу с артистами Камала, да. Менә ул бик кирәкле нәрсә, конечно, балаларга. Даже кто-то из вас, если будет в Москве, хоть бер көн, 2 көн менә штаб белән сез очрашсагыз, шул мәктәп белән очрашсагыз, бик яхшы, конечно, шундай не было. Потому что, например, мәктәптә был недобор. Без как-то на это не упускали этот момент, будем говорить, да. Без анда мероприятияларга җыйбыз, менә бер 5-6 ел точно инде постоянно җыйбыз.
И онан соң, значит, мына былтыр біз занялись этим вопросом. Біз түшірдік фильм, мына встречи организовали, Камал, и вот біздің заслуга, не заслуга, вот у них там на 75 детей татар стало больше. Вот Шумар, очень важно блогеров попросить вот эту школу нам как-то бы рекламировать или снять бы, или как-то вот. Единственная татарская школа в Москве. Вот. И Шундаре там тоже татар мало, там в основном узбеки, азербайджанцы уже, как, к сожалению. Вот. Мы огромное значение также в Москве придаем концертной деятельности, потому что у нас все-таки какая-то вот молодежь необычная, я считаю, может они выступят еще, вот у нас молодежь очень амбициозная, вот мы хотим захватить интернет-пространство, да, вот отчасти у нас это удается. Например, в татарском мире такого интернет-пространства, чтобы было как у нас, такого, наверное, нет. Вот у нас из активистов 150 человек имеет подписчиков больше 10 тысяч. Вот у нас 50 человек имеет 30 тысяч, 40 тысяч. Вот если, например, даже из них 1/3 часть разместит информацию, да, у нас у самих мало, у нас 20 тысяч в сложности. Вот мы хотим нынче поднять эту цифру до 60, да, но дело не в цифрах, мы хотим вот все-таки вот интернет-мир, вот, например, Кремлевский дворец-концерт, да, вот как его собрать, как 6 тысяч татар собрать? Только через интернет это сейчас все это собирается. Сейчас прошли времена этого там радио, телефона, вот. Поэтому вот мы этому интернет-пространству, интернет-ресурсу придаем огромное значение. Мы думаем, что в будущем это будет усиливаться. Это такое идеологическое для нас направление тоже. Я считаю, например, что и православные татары, и кряшины, они все равно наши. Да, мы один народ. Ну вот такой, значит, у нас есть и кряшины, у нас, значит, и у нас вот тоже... В Казани, может быть, это непонятно, мы должны понимать, что в Москве, например, у нас 70% татар, там это нижегородцы, у нас в основном все вишары, вот как так. Мы никого никогда не делим, крымские татары, вот мы общаемся очень у нас хорошо, вот тоже мы совместно провели концерт, например, тюркских народов. Потом мы проводим, вот когда мы встречи ифтар проводим, вот просто, может, никто из вас не был, вы приходите и перед вами выступает, например, нагаец, кумык, карачаевец, и они разговаривают полностью на нашем языке, понимаете? Вот у нас один язык. Вот я, например, Конгрессу очень, думаю, он настолько нужен, необходим, вот, значит, не то, что уж я там, значит, руководствовался, там, Василий Гаяс, я был на его встречах, значит, Ринат Закеевич, это настолько люди на своем месте, настолько люди понимают и душой, и сердцем болеют за это дело, значит, да, и где-то вот, допустим, в Москве, чтобы понимали проблемы татарского языка и идеологически эту вот суть понимали очень редкие люди, да, редко. А, значит, здесь вот они очень хорошо это понимают, знают, выступают. Я считаю, что вот эта работа, она очень своевременная и просто необходима Конгрессу. Бұл yurtта сізді көру, сіздің білән танышу, қонақлар білән танышу, біздің үшін бір үлкен хәл. Сенатта бұл 1908 жылында Талибжан Баруди һәм Идрис Ибрагимда салынды. Бірінші kitaplar, оқу kitapları бастырылған медреселер үшін, жәнселік ұсулы білән күшті башылған медреселер үшін миллион kitap бастырыла. Bir yıl, 2 yıl içinde bu binada bir tezgahı düzeyler, mayda başlıyorlar, oktyabrda уже kitaplar basıp çıkarıyorlar. Şahbındin marjani yuqqa aytmagan. Üç нәрсе деген dinimizde olmasa da onu saklıyor деген. O нәрсе. O ғұрыпқа кейін айрықша қатыншыларға bu қатыншыларға тие һәм тіл. Мына şu нәрселерді сақласаңыз, dinimізді сақларсыз деген. Біздің проблемамыз бүгін зор жамағат. Шуңа көремін bu Татарстан өсір стратегиясын көтерілді. Барым бойынша біз 1-2 тапқыр жиылып сөйлестік, ақсақалдар да сөйлестік, ешілер де сөйлестік. Біздің бұл шара бүгінгі
o'zi bek zo'r ahamiyatga ega. Biz o'zimizning xalqni, millatlarni saqlov turida so'rashamiz. Ham shu yog'i bilan biz mana shu ishorani yuqori darajaga ko'tardik. Men Fikrat bilan birga o'qidim. Nishik tanishuvimiz kelib chiqdi. 1946-yilda men universitetga kirganman, filologiya fakultetine. Fikrat tarix bo'limine kirgan. Hem biz uchrashdik. Turoq izlab yurganda. Ulda turoqsiz qolgan, men de turoqsiz qolgan. Lekin bizga aytdilar, mana universitetning geologiya fakultetida birinchi etapda bek zo'r bir bo'lmani turoq etib yasaymiz. Mana shunda men de keldim, u da kelgan, o'rin izlab yuribmiz. Mana shulay tanishdik. Ondan so'ng endi birga o'qigan chog'da onun yordamlari bek ko'p deydi. Ol bek tez o'sib ketdi. Onu profsoyuzga o'stirdilar. Hem bizning bilan u tege 50'şer kishi tura turgan bo'lmada turmay boshladi. Fikratning zo'r darajada shaxs bo'lib o'suvine bek shodman. Hem onun bilan shu yoshdan birga ishlovimni shulay o'zimning turmushimda zo'r bir yo'nalish deb qarayman. Onu biz unutmasqa tegish. Hem sizga bek zo'r rahmat mazkur totarlarına bu boshlagan ishni davom etasiz. Hali kerak bo'lganda bizda borganlarimiz bir necha o'tirishda bo'ldim yani. Mana shu yo'nalishda bizning siylashuv bek zo'r ahamiyatga ega deb qarayman. Hem bugungi siylashuvning natijasi o'zimizning xalqimizni, tilimizni saqlovda o'ңышlarga erishuv bo'lsin. Rahmat sizga. Rahmat Mirfat Xabiylari 91-генә яшь, әле ул Америкаларга да барып кайталар, потому что И вот, наверное, самое главное, что удалось сделать татарский язык привлекательным для всех детей. Это самая главная задача, которую нам удалось выполнить. У нас татарский язык ведется для всех детей, с разной часовой нагрузкой, где-то больше кружков, где-то больше обязательных уроков. Но самое-то главное, что вот этот процесс изучения языков идет мирно, бесконфликтно и так, что детям этот язык нравится. То есть мне всегда кажется чрезвычайно важно, что языки – это культура. И чем больше языков человек знает, тем лучше. И самое простое, что в Казани учить русский и татарский легко и приятно. Потому что, на самом деле, учить английский сложнее. Мало людей, говорящих по-английски на хорошем, чистом английском языке. А людей, говорящих на хорошем, чистом татарском, много. И поэтому, если ставить во главу угла не то, чтобы выучить там 15 новых слов каждый, а во главу угла ставить то, чтобы поговорить со своим другом, который говорит по-татарски, спойте вместе песню, и тогда этот процесс становится добрым, светлым и хорошим. Вот это, собственно, главное, что я хотел сказать. Ну и буквально два слова. Мне, наверное, сама судьба велела заниматься вот этим делом, которым я занимаюсь. У меня мой дядя Анвар Савч Тайсин, это профессор, автор учебника географии Татарстана. То есть моя родная тетушка вышла замуж за Анвар Савча. У меня есть две сестренки татарочки. Одну из них тоже многие знают. Это Эмиль Анвар Тайсин, тоже профессор, философ, мы очень близко, мы дружим. То есть вот мне кажется, вот самое главное достоинство нашей республики, это то, что мы можем дружить, и что все это было мирно и светло. Ну и наконец, уже последнее, что чрезвычайно важное, у нас продолжаются суды, они еще идут, и похоже, это будет долгая история, потому что противодействие тоже сильное, и вы тоже все об этом знаете. Сейчас будем надзорную жалобу привезли в Верховный суда. Я благодарен штабу татар за поддержку, вот я к вам приходил раз, приходил два, вот очевидно, через там пару месяцев будет очередное заседание Верховного суда. Я так думаю, мы снова обратимся к вам за поддержкой, чтобы люди из Москвы приходили на эти заседания в Верховный суд. Потому что, когда больше людей приходит, решения бывают разными. Одно дело, когда это никому не надо, а другое дело, когда это многим надо. И вообще в судах выигрывает далеко не всегда тот, кто прав. В судах чаще всего выигрывает, смотрите, тот, кому больше всех надо. И у меня ощущение, что татарский язык в России нужен. Потому что татар, это вторая по численности нация это в России.
очень много татар везде. И очень важно, чтобы люди между собой жили мирно и дружно. Большое спасибо. Yeşilim, ızılar